Вот мамкин след. Ул җәнлекләрне җирдә калган эзләреннән дә таный. Яңгыр, кар дими, бушаган җимлекләрне эзләп чакрымнар әйләнә. Руслан Әхмәтҗанов егер һөнәрен башкара. Көненә 100 чакрым юл үтеп Карамалы аучылык хуҗалыгы урманнарындагы куян, пошиларга тоз куя, кыр кәҗәләре, кабан дуңгызларына ашарга ташый. Площадь охотхозяйства 22 тысячи гектар, из них полевые 8 тысяч гектар, 13 тысяч лес и 2000 водоем. Выезжаем каждый день. Урмандагы җәнлекләр үсемлек яфрак белән генә тукланмый, аларга тоз, пешән, икмәк кебек азык та кирәк. Хайваннарның төрле авыруларга каршы торучанлыгын арттыра, салкыннарны җиңел кичерергә ярдәм итә ди белгечләр. Хәзер исә җәнлекләр кышкы чорга әзерләнә. Все подъели как раз. Сейчас насыпем новое. Табигатьтә көз булса да, Руслан Әхмәтҗанов җәнлекләрне яшел яфрак белән сыйлый. Яшел ботакларны алдан махсус әзерләп куялар. Заготавливаем веточный корм, вешаем на кормушки, свежие листочки. Кичкенәдән табигатьне, киек җанварларны үз итеп үскән ир-егет бу эштән куркып тормый. Эшләү дәверендә күп кенә кызык та, кызганыч та хәлләргә юлыгырга туры килә аңа. В детстве с отцом постоянно в лес ездил. Отец вот занимался охотхозяйством, сейчас также занимается охотхозяйством. Постоянно меня с собой брал. Мне это интересно было. Безнең як урманнарында поши, төлке, кыр кәҗәләре, бурсыклар тереклек итә. Алар барысы да изге күңелле кешеләр ярдәменә мохтаҗ. Егер булып хезмәт итүче Руслан Әхмәтҗанов шуларның берсе. Хезмәтен яратып башкара. Эш дип түгел, рухи азык алыр өчен бара ул урманга. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.